Шунда конфет та салабыз, чак-чак та салабыз. Мунчага да biz аларга, мунчага да себеркелер салып җибәрәбез. Мәтрүшкәләр салабыз. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә һәр яклап теләктәшлек күрсәтәбез ди Хиндия Габдуллина. Әнисенең улы очучы. Хәзерге вакытта хәрби бурычын үти. Якын кешесенә ярдәм итәсе килеп, Хиндия ханым Мәрҗани мәчетенә килгән. Биредә инде сентябрь ахырыннан ук махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә яшеренү өчен япмалар ясыйлар. Монда һәр кешенең балалары бар, оныклары бар. Минеке генә түгел. Вся Россия безнең булыша. Чын күңелдән менә дугаларыбызны укыйбыз. Егетләргә эшкә киемнәр тегәбез, төрле материаллардан нәрсә бар инде бөтен сандыкларны, бөтен антресольларны чистарттык. Гөлгенә Винокурова якын кешеләрем арасында махсус хәрби операциягә китүчеләр булмады ди. Тик бөтен халык бердәмләшеп әлеге эшкә тотынгач, читтә кала алмаган. Күңел җылылыгы да салабыз. Без монда барыбыз бергә булганда безгә дә җиңелрәк була. Анда да ярдәм бирә күрсен. Безнең теккән әйберләр исән сау булсын. Бияле оек башлар бәйлибез, эшке киемнәр тегәбез, маскировка шелтәрләре ясыйбыз, кулдан нинди эш килә, барысын да башкарабыз диләр. Иң мөһиме изге теләкләре, күңел җылыларын салып әзерләгән әйберләре егетләргә барып ирешсен. Алардан җавап килә инде, хатлар җибәрәләр, мактау кәгазьләрен җибәрәләр, теге рәхмәт кәгазьләрен җибәрә. Ә менә безнең әбиләргә, бабайларыбызга, менә яшьләребезгә кем менә үзенең өлешен кертте. Шул хәтле инде горурланалар, шатланалар. Бу безнең үй җылысын да тойсыннар. Безнең йөрәгебез, безнең җылы кулларыбызның җылылыгы аларга барып җитсен. Безнең бәйләгән апаларыбыз, әбиләребез бәйләгән әйберләр аша. Хәзер егетләргә күпме машина йөк җибәргәнне санамый да башладык ди оештыручылар, чөнки алар өчен әлеге игелекле эшнең күләме түгелә, савабы мөһим. Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.